Тапшырының матур кытлау сәламен без Новоспасская биздәсенә юллыйбыз. Бүген үзләренең туган көннәрен Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшләребез Пигарева Флюра Рәҗәп кызы һәм игезәк сыңары Умярова Фәвзия Рәҗәп кызы каршылыйлар. Аларны гомер бәйрәмнәре белән ихластан Рамазановлар гаиләсе Наил һәм Наҗия кытлыйлар. Тышкы яктан бер-берсенә охшаш, тик хылыклары төрле бу игезәк кызларның. Тормыш юлларын узганда киңәш бирүче, сикәлтәләр аша узганда кулны сузардай, сине тыңлардай, юатырдай, шатлыкларны бүлешердәй туганнар бик кирәк бу дөньяда. Язмыш бит кешеләр алдына төрле сынаулар куя. Муллык белән дә, шир сырхаулар белән дә, ялгызлык, ятимлек ачысы белән дә сындырырга тели. Пар канатлы булып яшәгәндә, биләгән эш урынында югарырак булганда, дуслар хайран күбәяләр. Кайсы дус, кайсы кем икәнен дә аңлап бетерә алмыйсың кайчак. Кыз туганнар бит бер-берсенә бик тә якын. Сирдәш, киңәшче дип белә идем үзем кичкенәдән үк. Һәм минем бердән ике кыз туганым булганга мин нык бәхетлемен. Аллага шөкер. Бер туганнар сыман без тыгыз элемдә дә, шатлыкта да, кайгыда да гел бергә булып гомер кичерәбез. Ике якын кешебезне дә, аларның гаиләләрен дә нык яратабыз. Уңганлыклары, сабырлыклары таң калдыра. Инде аларның шул кадәр ачык йөзле, киң күңелле булулары сөйләп тә бетергесез. Раббым сезгә саулык, исәнлек бирсен. Гомере буе туганнар, якыннар булып, матур яшәп килик. Бер нинди авыруларга юлыкмагыз. Гомерегез гел ак төсләрдән генә торсын. Матур җәйдә туганалар, Худайның бүләкләре. Ике якыным, игезәкләр, тормышның бизәкләре. Шул вакыттан артка баксам күп еллар узып киткән. Бер карасаң, бу күп гомер, бер карасаң, аз икән. Әниегез тугаштын да ак биләүгә биләгән. Әтиәниегез бик яратып ак бәхетләр теләгән. Матурлыкны, уңганлыкны Ходай биргән жәлләми. Янып, балкып яшәр өчен кирәк түгел әлләни. Бары ныклы сәламәтлек, күңелгә тынычлык, калган нәрсә эшләп килә, булса әгәр тырышлык. Кая гына барсагыз да, юлларыгыз уң булсын. Хыяллар да, максатларга чынга ашынып торсын. Ана бәхете телим сезгә, һәм хатын-кыз бәхете, мәхәббәтсез тормыш сыры, яуласаң да тәхетне. Ышанычлы, ихлас дуслар һич кайчан сынатмасын. Жан да тарта, кан да тарта, туганлык суынмасын. Флюра җаным, сиңа әйтәм, сабыр булырга тырыш. Сиңа язган, сиңа була, тигезли үзе тормыш. Фәвзия җаным, сиңа әйтәм, киләчәктән курыкма. Моңсу уйлар ишеңә җыеп хәвефләргә юлыкма. Булганына шөкер итеп, ныгысын өметегез, үткәннәргә үкенмичә риза булып яшәгез. Икегез дә безнең өчен бик якын һәм бик кирәк. Туган көндә кытлау булып, яңгырасын бу теләк. Хөрмәтле Флюра Рәҗәповна һәм Фәвзия Рәҗәповна, бер үк ягымлы кояш сезнең ике төрле гомерегезне алда да яктыртсын. Хәзер тапшыруда якыннарыгыз сайлаган җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килә
Күзге күренми усада Гомер дигән хәзинә Үткәннәрдән тик язларың Сәлам юлласын сиңа Туган көнең белән кадерлем Энҗеләргә киң гомернең Белеп яшәгәнә кадерен Туган көнең белән кадерлем Энҗеләргә киң гомернең Белеп яшәгәнә кадерен Туган көнең белән кадерлем Яшәгәндә барда кирәк Хәләл булсын тапканың Җыр юллап сине котлаудан Күркәм бүләк тапмадым Туган көнең белән кадерлем Энҗеләргә киң гомернең Белеп яшәгәнә кадерен Туган көнең белән кадерлем Энҗеләргә киң гомернең Белеп яшәгәнә кадерен Энҗеләргә